Безнең халыкта арбаны кыштан, чананы җәйдән әзерлә дигән әйтем бар. Ширмешән районының Бәркәтә авылында да балаларның җәйге ялы турында бүгеннән үк кайгырта башлаганнар. Бу турыда тулырак сөйләшү өчен без бүген студияга Татарстан Яңа гасыр хәрәкәтенең Ширмешән бүлегендәге яшьләр белән эшләү җитәкчесе Әлмир Жыраевны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Татарстанның ішкері саналған Ширмешән районындағы ішкері бір татар ауылында менә шундай гадәти булмаган авыл җирлеге өчен гадәти булмаган лагерь ачуның асылы нәрсәдә? Шуны таныштырып китсәгез бүген тамашачыларга. Аның инде беләсезме, бүгенге көндә бит инде безнең балалар бөтенесе телефон белән бәйле. Телефон, гаджет, яки теге балалар гына түгел әле. Балалар гына да түгел, барлык зурлар да бөтенесе инде. Алар бит инде көне-төне телефонда, алар телефоннан интернеттан нәрсәдер үзлиләр, нәрсәдер карыйлар. Аралашу шикләнгән, күрешсәләр дә шул мәктәптә генә күрешәләр, бик инде теге хәзер мәдәнияткә тартылмыйлар дисәм дә була инде, бит ничектер теге дөньяның матурлыгын бүгенгесе көндә балалар безнең күрми. Мен инде уйлыйм, монда безнең әти-әниләрнең төп роле да уйнарга тиештер инде. Һәм инде без менә шушы цель белән менә шундый бер проект уйладык оештырырга. Ул да булса инде Бәркәтәдә авыл мәдәният йортында балалар өчен әйдә дип исемләнгән лагерь оештырырга булдык. Лагерь инде безнең ул 23нче елда беренче тапкыр узды, август айында. Ул бер көненә 7 көнлек иде ул бер атналык, һәм көндезге сәгать 9-дан кичке сәгать 3-кә кадәр иде. Без инде үзебезнең теге лагерь узганнан соң ата-аналар белән дә аралашып, балалар белән дә сөйләшеп алып, шундый бер фикергә килдек. 7 көн генә безнең өчен әз булды, чөнки безнең бик күп идеяларыбыз, бик күп мероприятияларыбыз планга кертелгән дә, кертелмәгәннәре дә ничектер без теге оештыра алмыйча калдык. Һәм без инде уйладык та быелны проектны июльгә күчереп, чөнки август әзерәк уңайсыз ай, балалар бит инде мәктәпкә әзерләнә башлый. Без инде аны июльгә күчереп, һәм сәгатьләрен дә шулай күчердек. Без аны быелны ала берсә 2 атна ясыйбыз. 14 көнлек лагерь була. Һәм көндезге сәгать 9-дан кичке сәгать 2-гә хәтлек була инде ул. Программабыз безнең шулай ук зурая, матурая, елда инде без теге балаларыбызга ошасын дип, һәм инде үзебезнең авылыбызның данлыгын шушы проектыбыз белән күтәрергә дип тырышабыз. Ничә яшьлек балалар җыйчаклар бу лагерьгә һәм алар нәрсә белән шөгыльләнәчәкләр? Чөнки Яшерен Батырның теле үзе әйтмешли, авыл баласы эштән башы чыкмый, авылда булса, шәһәр баласы кайтса инде. Тагын шулай ук нишләргә белмичә аптырап җиргән вакытта менә ул кайтып нәрсә белән шөгыльләнәчәкләр алар лагерьда? Балаларның яше инде 6 яшьтән 14 яшькә кадәр. Без менә шу барлык җыелган балаларны ала берсә быелны 3 отрядка бүләчәкбез. Теге елны безнең 2 отряд кына иде. Быелны ала берсә 3 отряд була. Һәм нәрсә белән шөгыльләнәләр? Иң беренче инде безнең бит лагеребезнең исеме Әйдә дип атала. Әйдә ул әйдә нәрсә ул? Әйдә ул менә аның сүзе дә теге ниндидер дөреслеккә, әйдә яхшылыкка тартыл дигән чакыру. Шуңа күрә безнең программабызда шундый ни белән төзелгән, һәрбер көнебез безнең әйдә сүзе белән башланып китә. Һәрбер көнебез безнең менә шулай әйдә нәрсә, әйдә ничек, темага багышланган. Һәрбер темага багышланган. Быелны инде ала берсә безнең бит 2 атна, тагын теге 1 атна стелгәч безгә темаларны зурайтырга кирәк. Һәм инде без теге үзебезнең илебезнең президенты указы нигезендә 2024 ел бит гаилә елы дип аталган. Һәм без менә шушы гаилә елына багышлап бер көнебезне әйдә гаилә белән дип атадык. Һәм без ул көнне обязательно воскресеньега туры китердек. Бөтен ял көнне авыл җирендә ял булмаса да әти-әниләрне чакырырга булды. Шулай. Әтиләр, әниләр бөтенесе өйдә булсын өчен. Ул шундый ук көн, просто балалар сәгать 9-да лагерьга киләләр, үзләре генә түгел, үзләренең гаиләләре белән. Быелны без фольклорга
не ясыйбыз, акцент деймісің инде, акцент ясыйбыз. Бір кенебіз біздің бағышланған өзіміздің Шермешен районыбызның милли традицияларына. Менә үзебезнең Шермешенебезгә генә хас булган, Шермешен районына гына хас булган. Безнең Шермешенебез ул иң беренче нәрсә белән дан тота. Ул бит үзенең халкы белән дан тота. Эшкә уңган, кунакчыл халкы белән, үзенең суганы белән тота. Шермешен районында гына данлыклы суган бар бит инде. Суган үстерүчеләр, үзебезнең суган бәйрәме бар. И менә безнең bir көнебез менә шушы чараларга багышланган була. Балалар үзләрен төрле чараларда сынап карыйлар инде. Фольклор киемнәрен киенеп, элеккеге уеннарны шулай уйнап, кыймак пешерүнең беркәтәдә ул аның кыймагы да аерылып тора. Рәхмәтле күп ишетәрсездер, олылардан да, кичкенәләрдән дә, балалардан да. Сезнең башлангычыгыз миңа калса беркәтәдә генә калмыйча, бөтен Татарстан авылларда бүген тыңлаган кешеләр дә ишеткәннәрдер. Авылны җанландыруның сире аның үзебездә генә икән баксан күрсәң, әйме? Ага таба да шулай яшәргә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт.